Халыкта бу вакытны яшел атна дип йөртәләр. Рус-Шуган авылында узган Троиц бәйрәме дә шушы сынамышларга нигезләнеп үткәрелде. Рус-Шуганлылар һәм бәйрәм кунаклары шат һәм күтәренке күңел белән бәйрәм узачак мәйданга җыелды. У нас, конечно же, в такие замечательные праздники всегда хорошее настроение. Этот праздник мы уже, слава Богу, отмечаем с того года, как я поступила в эту работу, уже 7-й год с 18-го года. Всем желаю здоровья, счастья, любви, долгих лет жизни, самое главное, мирного неба над головой. Бәйрәм чарасы Черемушки ансамбле һәм балаларның театральләштерелгән тамашасы белән башланып китте. Бәйрәмгә кунакка хәтта патша үзе дә килде. Очень приятно. Царь. Татар халкының милли бәйрәме Сабан туйга тиңләштерелеп үткәрелгән әлеге бәйрәм үзенә бик күп кунакларны җыйды. Чараның тантаналы ачылышында район җитәкчелеге дә катнашты. От всего сердца, от себя лично, от руководства Мусульманского района поздравляю с этим святым праздником. Пусть действительно у нас воцарится мир и будет на нашей земле мир и покой. Район башлыгы һәм Альбина Басорина гаилә елында үзләренең гаилә юбилейларын билгеләп үтүче бер төркем Рус-Шуганлыларга истәлек бүләкләре тапшырдылар. Бәйрәм чарасы Рус-Шуган авылы мәдәният йортында эшләп килүче Черемушки вокаль ансамбленең җыр биюләре, төрле кызыклы уеннар һәм бәйгеләр белән үрелеп барды. Яше карты әлеге уеннарда актив катнашып, бер-берсе белән аралашып бәйрәм итте. Мы этот праздник никогда не пропускаем. Мы всегда здесь. Как только приехали из Казани 15 лет тому назад, так мы всегда здесь. Всегда мы поздравляем, и нас поздравляют. И мы довольны этому, очень довольны даже таким праздником. В селе очень хорошо, спокойно, тем более на пенсии, как нехорошо. Вот уже сейчас 50 лет живем вместе. Все прекрасно, все хорошо. Каждый год я приезжаю сюда, наслаждаюсь представлениями от наших самодеятелей искусства. И каждый раз мне нравится приезжать сюда, разные конкурсы, представления. Каждый раз это все новое, и приятно на это смотреть, как развивается и показывает себя наше село. Изге Троица яшеллек бәйрәме Рус-Шуган авылында шулай матур узды. Бердәмлек һәм дуслык булган җирдә генә җыры да, хезмәте дә матур була. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.